Qozanda яңа инфраструктура объектлары төзелеше планлаштырылган. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Bu şullar avtomobil yürütüşlerge şatlıq. Вознесение тракты төзелеше август ayında başlandı. Onun marşrutu Gvardiya uramın Жиңу проспекты MGD trassası bilen taştıra. Gümumi ızınlığı 12 şakırım. Marşrutta yukarı tezlikli saklağı için 2 tonnel, cevler için iş jirastı hem bir jir üstü yolu düzele. Вознесение тракты МЖД федераль трассасына чыга. Шәһәрнең үзәгелешен читтәге районнар белән тоташтыра. Ул һәр яклап отышлы магистраль булырга тиеш. Вознесение трактында әлегә кылачлы төзелеш эшләре алып барыла. Тиздән магистраль ачыла. Ул киң полосалы була. Урыны белән 17 метр киңлектә. Һәр яктан да ишәр полоса. Bu магистраль төзелеше яңа планлаштыру проектларын башлап җибәрә. Совет районының якын тирә территорияләрен үстерү өчен этәргеч булып тора. Төгәлрәге булачак микрорайонның социаль инфраструктурасы 11 трак комплексын, 6 мәктәпне, 14 балалар бакчасын һәм поликлиниканы үз эченә ала. Яшьләндерү мәйданы 36 гектарны тәшкил итә. Яңа йортлар 38 мең кешегә исәпләнгән. Шулай ук коммерция, транспорт һәм инженерлык инфраструктурасы объектларын төзүдә каралган. Фанис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Татарстан яңалыклары.